Әзгене яңгыр сибелеп алды. Но мен аны сиздермәдем. Çünkü benim enim әйтүемчә, кем беренче яңгыр тамчысын сизә, шул кеше, значит, ялкау. Ә мин ялкау түгел. Кыр кызлары кайта. Шәһәргә китүемә әзрәк карт утырып китәм. Кем белгән бит, бәлки анда шәһәрдә карны сатып булыр. Неужели сата алмам инде? Тем более анда лимон 500 тәңкәгә менгән. Менә сез опять әйтерсез, Рамис син опять шаяртасың дип байып китсәм, әйтерсез әле, от Рамис син байып киткәнсең, бизнесмен дип әйтерсез, ә мин сезгә әйтермен кар сатып байдым дип. Язылыгыз каналга, чөнки киләсе видеода мин сезгә өйрәтәчәкмен, ничек итеп кешенең каенсуын урарга һәм шул каенсуыннан тәмле итеп самогон. Ты что делаешь? Это ваше, что ли? Так ты-то мое. Простите. На место положил? Нет. На место положил? Нет.